Тискәре, фәлсәфи фикерле һәм хыялый. Җитез һәм төгәллек яратучы. Иҗади һәм хисле. Яшьләр шәһәре Ярчаллыда яшәп иҗат итүче яшь каләм иясе хакында әлеге сүзләр. Әдәби хәзинә тапшыруының бүгенге герое Актаныш кызы, шагыйрә Айзирә Имамова. Имамова Айзирә Әсләхетдин кызы 1992 елның 24 сентябрендә Актаныш районы Иске Теләкәй авылында дөньяга килә. 8 сыйныфны Теләкәй төп гомуми белем бирү мәктәбендә, 9-11 сыйныфларны Актаныш кадет мәктәбендә тәмамлый. 2010-2014 елларда Казан дәүләт технология университетында белем ала. Инженер-химик технолог булып эшли. 2021 елның мартыннан Шәһри-Чаллы газетасында журналист. 2021-22 елларда Мәйдан, Идел журналларында шигырьләре басылып чыга. Шәриф Камал премиясенең махсус бүләге иясе. 2022 елда Татарстан китап нәшриятында Хыялыма таба барам исемле тәүге китабы басылып чыга. Актаныш. Бу сүзгә дистәләгән кешенең язмышы барып тоташа. Әлеге сүз татар дөньясына йөзләгән талант иясен ачарга ярдәм итә. Әлеге сүз татар милләтенең меңләгән кешесен моң дәрьясында тирбәтә. Актаныш районының Теләкәй исемле матур гына бер татар авылында кыз бала дөньяга аваз сала. Әтисе Әсләхетдин, әнисе Хәния аны төпле, мәрхәмәтле, тәрбияле, акыллы итеп үстерергә тырышалар. Айзирә дә сынатмый, тискәрелеге аркасында тормышның якасына ябышып, хыялына таба атлый башлый. Бер шиктән бер шиккә ташланма ничектә. Кайдан соң бу тавыш колакка ишетелә? Төштем дә бишектән, чыктым да ишектән, кул суздым көчеккә, чыктан ул күшеккән. Ишелгән өемнән, ямаулы киемнән, аң җуйгыч сөрсегән күгәрек исеннән сискәнәм искәреп. Әйтәләр, тискәре, тискәре, еламыйм кочаклап мендәрне. Нәселне чикләгән бу кара чикмәнне өзгәләп, тураклап атарга килгәнмен. Кергәнмен башка бер ишектән. Киңлектә бар тавыш, меннән бер ишеткән. Кибеккән сазлыктан дөньяга, биеккә, ирекнең хуш исе аңымны тилертә. Бер чиктән бер чиккә бәрелмәм ничектә. Җавабым шул булыр. Калмасын бер шиктә. Минем әни дә, әти дә иҗатка гашык кешеләр, җырга, моңга, шигърияткә. Әнинең әле бик тә теге хәтерлем театр караганын. Күп кенә менә бу әдәби сүзләр, ниндидер менә шул хәзер танылган олы шәхесләр, актерлар, кайбер шагыйрьләр, җырчылар менә әнинең менә шулай мөккибән китеп, шушы театрларны, артистларны, концертларны карап утырганнан күңелгә сеңеп калган. Назлы җилдә тибрәләдер, зәңгәр чәчәк, күр әле, күк йөзенең төсе кебек шул чәчәкнең зәңгәре. Кояш нурында кыенган, янып тора йөзләре. Шул тылсымлы чәчәк төсле әниемнең күзләре. Күчкән кебек чәчәкләргә күк йөзенең зәңгәре. Сыйдыргандыр бар дөньяны әниемнең күзләре. Киң болында бу чәчәкнең матурлыгын күр әле. Җир йөзендә минем әнием гүзәлләрнең гүзәле. Назлы җилдә тибрәләдер, зәңгәр чәчәк күрәле. Күк йөзенең төсе кебек шул чәчәкнең зәңгәре. Киң болында бу чәчәкнең матурлыгын күр әле. Җир йөзендә минем әни гүзәлләрнең гүзәле. Киң болында бу чәчәкнең матурлыгын күр әле. Җир йөзендә минем әни гүзәлләрнең гүзәле. Бездә ике баян бар иде, ул өйнең иң түрендә. Әти баянда уйнайды, үзе җырлый иде. Дөресрәк ул гармунда уйнайды башта, соңыннан үзлектән баянда уйнарга өйрәнде. Әти шундый тырыш, беренчедән ул нык тырыш кеше.
гармунда уйнарга кара мунчада өйрәнсә, инде менә без инде үсеп киләрәк, ул баян алып, баянда уйнарга өйрәнеп, хәзер дә әле менә аңа ул пенсиядә 65 яшь. Авыл клубларында смотр концертларын берсендә калдырмый, аны әйдә әле Әсләхетдин абый дип чакырып кына торалар. Әтисенә булган шиксез хөрмәте, рәхмәте Айзирәгә дан дәрәҗә алып килә. Әтисе Әсләхетдин хакында язылган әсәр өчен ул Шәриф Камал премиясенең махсус бүләгенә ия була. Салкын. Бик тә салкын. Мондый шартларда кырычкына төссә түзәр һәм алар матрослар. Салкын бушлык тирә-якта, сап салкын диңгез, үзәккә үтәрдә җил һәм кырычтан ясалган су асты гигантлары. Шушы су асты көймәләре туган җирне дошманнардан бик тә мөһим саклау чарасы. Әлеге нык гигант машиналар эчендә матрослар кырмыскалардай бик тә тар эчке юлларыннан тызбыз йөриләр. Монда бер ялгышлык соңгысы да булу ихтималы бик зур. Күпме түземлек һәм көч кирәген егет үзе генә беләдер. Эшләп үскән, көчле беләкле, нык йөрәкле егет түзми, кем түзсен? Ялларга шәһәргә чыгып, бик тә тетрәндергеч фаҗигадә һәлак булган матросларга куелган һәйкәл янында фотога төштеләр. Һәрберсенең исеме язылган анда. Нәкъ алар шикелле су асты көймәсендә хезмәттә булган япь-яшь егетләр булганнар. Шул бер ялгышлык дигәне күпме гомерне өзгән. Бала чактан гаиләдә салынган иҗатлыклары Айзирәне дә шул юлга алып кирип китәргә тиеш иде кебек. Әмма юк. Кыз бала Советлар Союзы герое Хәсән Заманов исемендәге Актаныш кадет мәктәп-интернатына укырга керә. Аны ул алтын медальгә һәм өлкән сержант чинында тәмамлый. Ләкин соңрак әлеге уку йортының иҗатта да чагылыш табасын ул әле уйлап та карамагандыр. Кадет мәктәбендә укырга теләдем һәм укып чыктым. Чөнки тәртип ошый миңа. Мин командир взводыда идем. Кадет мәктәбе мине чын-чынлап шыныктырды. Күңел төпсез савыт микән? Юк шул, ул да тула икән. Төпсез түгел, ләкин тирән. Тутырырга аны күпме кирәк икән? Тутырырга кирәк күп вакыт. Тик аздан да тула кай вакыт. Өермәдәй бетерелә, утта яна. Һәм сүрелә. Давылдан соң килә тынлык. Кала күңел, бушап шундук. Айзирә Имамова беренче шигырьләрен күпчелек балалар кебек үк мәктәптә язып карый. Барып чыга бит дип мактый укытучысы Хәмдия Әхтәмовна. Ул аны канатландыра, илһамландыра. Яраткан укытучысының сүзләрен җиргә таптамыйча, ул вакыт-вакыт иҗат итә. Ләкин табигый фәннәр юнәлешен өстенрәк күргән Айзирә Казан технология университетына укырга керә. Укуны тамамлагач, инженер-технолог буларак хезмәт куя. Ләкин шигырь җине кагылган кыз бала язудан башка яши алмый. Кулына кабат каләм ала. Җыям әле бер тартмага тик яратканын бүген. Шын алмас ташны ялганнан аралап алган кебек. Начарларын шуп савытка бер шиксез атып бәрәм. Җыелганалар ничә ел арыну кирәк тәмам. Нәкъ шын таштай кайберләре ясалма дип белмәссең. Кем калдырган миңа аны башка савыт эзләсен. Бүген салам үз тартмама бары инҗе ташларны. Үз уйларым кыйммәт миңа, шын барлыкка ашарлык. Яшь шагыйрәнең иҗат шишмәсе Актанышта башлангыч алса, аның ургылып ташый башлаган урыны Чаллы шәһәре. Яшь калага ул яңа өметләр, яңа хыяллар баглап килә. Минем Казанда бик тә яшь каласым килгән иде. Казан кызы, чөнки әни дә Казанныкы бит инде, мин үземне яртылаш Казан кызы дип йөри идем һәм Казанда инде укып, инде менә төпләнеп калырга мөмкинлек булганда
кисәк кенә чаллыга кирегә кайтырга туры килде. Казан урамында йөрдем әле. Юлыга беренче җепшек кар ята. Эңгер-меңгер инде. Утлар балкый. Элекедәй тор кибетләр нидер сата. Матур итеп йөрим бүген. Имеш туфлиләрдән көзге пальто өстә. Беренче кар көтмәгәндә ява шулай. Салкын кулым биттән юеш сөртә. Җылынырга кердем бер кибеткә. Бер кибеткә төшкән икән юлым. Шәлен урап, ак яулыгын бәйләп, ике апа каршылады, сузып кулын. Әллә җылы йоттымы, әллә якты уттан, күзләр ярым йомык. Тик сихри бер рәхәт. Нидер алдым, нидер сөйләделәр миңа. Туганнардай бер кинәндек. Менә хикмәт. Кинәт искә төште кайтыр вакыт. Сау булашып чыксам, аягымда җылы юк, кулда туфлиләрем, башта яулык. Кай арада кидергәннәр? Кирип, рәхмәт әйтим. Борылуга томан таралгандай. Юкка чыкты йортлар, урам, Казан. Сагынганда шулай төштә генә җанкаемның урамнарын урап узам. Иҗатка кирип китү дә нәкъ чаллы язучылар белән танышканнан соң теге икенче сулыш алды. Шуннан да чаллы язучылары шул Әлфия апа, Сидикова, Факил абыйлар белән иң беренче очрашуым алар белән иде. Һәм алар мине күреп алып, шигырьләреңне җибәр әле, язмаларыңны җибәр әле дип сорадылар. Ничектер күңел үсеп китте. Менә бит монда әсәр бар дигән сүз иң теге зур бәя дип уйлыйм. Һәм менә әсәр бар дигән сүздән соң минем тагын да яхшырак иҗат итәсем, әсәрләр тудырасым килде. Беренче танышуыбыз Айзәрә белән шушы театр бинасында булды. Фаида очраштык. Һәм ул үзе карап тора шундый бик серлегенә әйтеп, мин барып эндәштем, сез кем буласыз дип. Мин Айзәрә ди, шигырьләр язам ди. Кителмәйтем, син бит безнең кеше. Монда килергә кирәк сиңа. Әйдәмәйтем, Факил абый белән таныштырам әле дип, Факил абый белән бергә идек без. Факил абый белән бергә танышып, аннары яңадан шушында килергә кушып, монда очраштык. Аннан инде якыннан танышып киттек, аның авылында да булдык. Әле ул кадет мәктәбендә дә укыган булган, кадет мәктәбенә дә очрашуга аның белән бергә кайттык. Һәм анда да аңа булган хөрмәтне күреп, инде ул мәктәп елларында ук шул кадәр тире, шул кадәр максатчан үз сүзендә нык тора торган кыз икәнлеген күрсәткән булган. Һәм менә ул һәр көн үзен белән сокландырып тора дияр идем. Аның белән шул кадәр оралашуда җиңел, ул эчкерсез, шул ук вакытта улларча фикердә йөртә. Аның белән киңәшеп тә була. Ул әдәбиятка, журналистикага кирип киткән икән, ул инде шул юлдан тайып алмаячак. Бүген инде ул чаллы язучылар оешмасында үз кеше. Аны алпат тәҗрибәле әдипләр үз канаты астына сыендырганнар. Алар яшь шагыйрәне үстерә, тәрбияли. Айзәрә Имамова язучылар даирәсендә чыныга гына бара. Татарстан язучылар берлеге белән тыгыз элемтәдә яши. Өлкән язучылар белән һәрдаим очрашып, фикер алышып тора. Алар да үз чиратында өметле яшьләр булуына сөенеп туя алмыйлар. Казаннан Чаллыга бик күп язучылар килә. Алар белән мәктәпләрдә очрашулар үткәрәбез. Актанышка кайттык. Бер төркем Казан Чаллы язучылар белән анда әдәбият көннәре узды. Хәтта язучылар мәктәпләргә барып берәр дәрес үткәрде. Мине мәсәлән, әле бер сәгатьләп җибәрмәде укучылар, алар сораулар бирәләр татар теле турында, язучы тормышы турында. Берәү тауга зур гына тош тәгәрәтә икән каршы. Менеп җиткәч озак тормый, этеп төшерә кире ташны. Үзе йөгерә таудан түбән. Җыерып куйган ике кашын кире этеп менеп китә. Бик-бик титауның башы. Иза чыгып, арып кеше, инде тагын менеп җитә. Хәл алырга өлгердеме, тош тәгәрәп төшеп китә. Тагын чаба таш артыннан, кабат менә тау башына. Узак шулай изалангач, кулын селки ул ташына. Ник кирәк тауга таш үтү, аннары аны каулау?
бір файдасыз бұл шүгілге нұқта қойды шул бір сұрау. Үзен язучы дип каләм әхиле дип санаган кеше ул инде әлбәттә күпмедер генә түгел, бик күп дәрәҗәдә үзендә җаваплылык хис итәргә тиеш. Күптән түгел шушы Татарстан язучылар берлегенең Ярчаллы бүлегендә Факил Сафинның иҗат студиясе үз эшен башлап җибәрде. Менә шул иҗат студиясе кысаларында без инде шушы Чаллы төбәгендә яшәп иҗат итүче яшьләрне, мәктәп балаларын әдәби иҗатка тарту, татар әдәбияты белән кызыксындыру, каләмнәрендә күпмедер теге өмет чаткылары шәйләнгән балаларны иҗатка тарту өчен тырышабыз. Шушы төбәктә яшәп иҗат итүче яшьләр арасына Айзирә Имамова килеп чыкты. Айзирә минем якташым, ул безнең авылларда күрше авыллар инде. Шуңа күрә мин аны теге якташым булгач, холкын, менәзен дә бик аңлыйм, кабул итәм. Ул шигырьдә генә түгел, прозада да инде үзен сыный. Аның менә Кара Шикмән дигән повесте безнең конкурста 3нче урынга лаек булды. Күбрәк язуын һәм әдәбиятка үзен чынлап торып, әдәбиятка багышлавын теләр идем. Минәзермен онытырга куам уйдан йөрәктән, әмер бирәм үземә уйлаванны йөрәтемә. Дигәгәрдә мин туйганны тойса ярсу йөрәгем, килсен миңа миндә аңа каршы барырмын әле. Дигәгәрдә мин туйганны тойса ярсу йөрәгем, килсен миңа миндә аңа каршы барырмын әле. Айзирә Имамова әдәбиятта гына түгел, журналистик өлкәсендә дә каләмен чарлый. Ул Ярчаллы шәһәрендә зур тиражлар белән халыкка таралучы газеталарның берсендә хезмәт куя. Үз эшен тиешле дәрәҗәдә төгәл һәм яратып башкарганга, хезмәттәшләре һәм җитәкчеләр тарафыннан яклау һәм мактау сүзләрендә еш ишетергә туры килә аңа. Хезмәтеңне мөкиббән китеп башкарганда гына нәтиҗәсен күрә аласың. Ә иҗатка вакыт каламы соң? Иҗат бит ул бик нечкә кыллы. Шигырь ул башта нәрсәдер эштә борчып йөри инде. Ниндидер борчу булып йөри ул башта. Борчы йөрисең, уйланасың, анарысың. Минем гадәттә теге төнге 3тә койка ачылып китә. Шунда башта теге уй бетерелә бит инде. Мин аны теге әйтәм инде, койрыгыннан эләктереп аласың да, шуны яза башлыйсың да, ул шулай тезелеп китә. Шигырь булып, тансык йокы бүген кыл уртада өзелеп китте. Ачты күзләрне. Яңа туып килгән саф иртәне әйтүедер шулай. Күр әле. Дуамалдай уйлар шаукымында йокы кереп үрти тешләргә, ә бүген ул дуслык игълан итте. Юрган буйлап кояш түшәлә. Бүгенге таң бер дә гади түгел, күңелемнең илһам иртәсе. Таң нурында яңа шигырь туа. Аның юлы шулай киртәсез. Әлеге гимназия тарихы, миллилеге, тәрбияви белеме белән башкалардан аерылып тора. Биредә укыган балалар саф татар телендә иркен аралашалар, чөнки татар мөхитендә тәрбияләнәләр. Ә мөхитне укытучылар тудыра. Алар һәр даим очрашулар оештырып торалар. Бүген дә бит Айзирә апалары кунакка килгән. Ә укучылар җавапсыз кала алмыйлар, шигырьләр әзерләгәннәр. Я Айзирә апалары, тыңла. Матур иде, хушбуй исле, шул булган күрәшәге, күптән сулган, тик кыш чыккан, корыган кыр чәчәге. Бездә әле җәйнең башы, ни булыр киләчәге? Бәйләм итеп, җыеп кайттым, корыган кыр чәчәген. Гаделсезлек йөрәгемне канатып, тырнап ала. Бер гаепсез кешеләргә яксалар кара яла. Таракандай агу сибеп, булмый шуны үтереп. Фаш итеп тә булмый аны, мәхкәмәгә китереп. Әйтерсең лә, 1000 яшәргә, сихерче суын эчкән. Аннан шайтан патшасына хезмәтче булып күчкән. Шул ачыны татыганнар тәму хутында яна. Гаделсезлек йөрәгемне канатып, тырнап ала. Айзирә апа, әнием шигыре өчен бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт, Ансылу.
Безнең гимназия татар әдипләре, татар язучылары белән иҗади дуслыкта яши. Укучыларыбыз татар шагыйрьләренең шигырьләрен яратып укыйлар. Ә инде Айзирә Имамова безнең өчен үзебезнең шәһәр шагыйре буларак һәм Шәһри Чаллы газета хезмәткәре буларак бик якын. Шуңа күрә аның белән очрашуларга безнең укучыларыбыз бик теләп баралар. Бик яратып аның шигырьләрен өйрәнәләр һәм минем үзем өчен бигрәк тә әлеге шагыйрьнең иҗатын күзәтү кызык. Ул гүя безнең күз алдында матур чәчәк кебек, берсеннән-берсе матур үзенең шигырьләре белән безнең шәһәрдәшләребезне һәм китап укучыларны сөендерә. Укучыларга шуны әйтәсем килә: шигырь укыгыз, шигырь яратыгыз, шигърияткә гашыйк баланың күңеле саф, чиста, матур була. Бу сыйфатлар тормышта бик кирәк. Таш кисәге тәгәрәде. Үзелеп китеп кирфектән, йөрәктәге ташлар чыга. Яшерә алмый битлектә. Тынып калган төнге урам. Утлар чагыла яшь аша. Бушансын дип юатмыйлар. Уйлар бүген саташа. Караңгылык биләп алып яшерә кеше күзеннән. Тимәсеннәр җанны баскан ташлар ага күңелдән. Яфракларны таптап үтәм. Таптап. Атлыйм үземә. Җилдә исми, тынып тора. Ялгыш исә бүленәм. Нәни генә йөрәк. Ләкин бушый алмый. Төн уза. Йөрәктәге ташлар янә йөзләремдә юл сыза. Шигырь, шагыйрь һәм мәхәббәт. Аерылгысыз өчлек. Айзирә Имамова иҗатында да сөю, мәхәббәткә урын бар. Ул яратып, җылы итеп әти-әнисенә булган хөрмәтне, балаларына булган назны, тормыш иптәшенә булган сөюне шигырьләрендә тасвирлап бирә. Әлеге хисләр шигырь булып кына калмыйча көйгә салынганнар, җыр булып яшәүләрен дәвам итәләр. Йөрәк шылын тыйып барсын читкә куеп кайтам улым синең яныңа. Мәңге үтмәс төсле борчуларда бетә сине йөгереп кочып алуга. Тормышымның нуры син бит минем улым, барыр юлың балам алда әле. Атылавыңнан күрәм үзлек төшкән диләр әти улы, әти малае. Яшь булуына карамастан, Айзирә Имамова исеме мәдәният өлкәсендә кайнаган кешеләргә таныш. Туган авылы Теләкәйдә һәм Йорчалы шәһәрендә «Хыялыма таба барам» китабын тәкъдир итү кичәләре уза. Күп кенә язучылар иҗат әһелләре кайта, чыгыш ясыйлар, яшь шагыйрәгә җылы һәм эчтәлекле фикерләрен җиткерәләр. Олпат затлардан алган фатиха белән алга таба атлыйсы да атлыйсы. Ә алда хыял дигән дөнья бар. Хыялланып, хыялларны җыйдым учка, араладым. Шын күңелдән теләгәнен, иң-иңнәрен, яшереннәрен. Учым тулы хыялларым, кайда куйым, кайда салыйм. Күккә карап табынганга ачтым учым, суздым колым. Бер уч хыял ай юлына ялганды һәм очты күккә. Яшереп тотсам шынга ашмас, белми калыр аны күктә. Учым җыеп, өмет тулы күзем белән җиргә багам. Шын барлыкның юлы буйлап, күктән төшкән якты буйлап, хыялларга таба барам. Хыялсыз кеше канатсыз кош диләр. Айзирә Имамованың хыял канатлары шигырьләре. Иҗат дәртең сүрелмәсен, Айзирә.